Зәңгәр мәчеттә бик зур изге эш алып барабыз. Бөтен Азнакай җитәкчеләре белән, Азнакай халкы белән, үзебезнең нефтчеләребезнең ярдәме белән Зәңгәр мәчетне тагын да зурайтабыз, тагын да киңәйтәбез. Быел да бик күп эшләр планлаштырылган. Бергәләп сөйләштек үзебезнең җитәкчеләребез белән, аларга мөрәҗәгать иттек. Шулай булды. Барлык Азнакайларга да мөрәҗәгать итәбез. Кем күпме булдыра ала, ярдәм итәргә кирәк. Шушы мәчетебезне үзеп бетергә иде. Барыгыздан да ярдәм сорыйбыз. Бергәләп шундый изге эшне башкарып чыгарга. Организация үзебезнең Азнакайныкы эшли. Хәзер инде менә төбәләренә бетон җәйдек, идәннәргә бетон җәйдек. Бүгенге көнне бу эшләребез алып барыла. Аннан соң инде менә лесистый площадка бар. Менә мәчет төзелеше дәвам итә. Хәзерге көнне купол өлешен башладык. Инде бүген дә менә мәчетләребезне төзеп бетерү өчен җитәкчеләр дә бу мәчетебезгә җыелып, хәл итәргә бу эшне тизрәк дип уйлап торабыз. Инде Аллаһ Таала безләргә бу эшләрдә җиңеллекләр бирсен. Барча Азнакай халкына бик зур рәхмәт. Шушы мәчет төзелешенә бик күп садакалар бирделәр. Аллаһның рәхмәте, аларның садакалар хисабына мәчетне төзибез. Бүген шушындай вакытларда яшәйбез. Мәчетләребездән азаннар яңгырый һәм һәр вакытны манаралар калкып чыга. Яңадан яңа мәчетләребез киңәйтелә, зурайтыла һәм халкыбыз иманга әйләнеп кайта. Мәчетләребез тәрбия учаклары һәм җир йөзендә ул Аллаһның йортлары.